Физик, юридик сотлардан салым жиюда нинди яңалыклар бар. Татарстанда 1 июльдән салым системасының гадиләштерелгән пилот проекты гамәлгә керә. Ул нәрсәдән гыйбарәт? Татарстан радиосының чираттагы турыдан-тур эфиры шушы актуаль мәсьәләләргә багышланды. 5 районара салым инспекциясенең бүлек җитәкчесе Мөнир Шәйдуллин салым түләү буенча тыңлаучыларның борчыган сорауларга аңлатма бирде. Без дә студия кунагының кайбер көн үзәк сорауларга җавап бирүен сорадык. Мөнир Амирович, хәерле иртә. Исәнмесез, хәерле иртә. 1 июльдән салым системасына нинди үзгәрешләр кертелә? Агымдагы елның 1 июленнән пилот проекты буларак Мәскәү өлкәсе, Калу өлкәсе һәм Татарстан Республикасында яңа салым режимы гамәлгә керә. Бу автоматлаштырылган, гадиләштерелгән салым системасы дип атала. Ягъни безнең салым түләүчеләр ул инде индивидуаль эшмәкәрләр булсын, яисә фирмалар үзләренең эшчәнлеген алып барганда гадиләштерелгән система дигән салым режимын куллана иде. Бу инде бераз гына яңарак автоматлаштырылган, гадиләштерелгән салым системасы дип атала. Гадиләштерелгән салым системасы кулланганда салым түләүче ел буе үзенең эшчәнлеген алып барып, аванс рәвешендә 3 тапкыр салым түләп, ел беткәч салым органнарына исәп-хисап тотып декларация тапшыра иде. Әгәр дә аның инде эшчәнлеген алып бару өчен эшләүче хезмәткәрләре булса, һәр квартал саен эштәмә рәвештә исәп-хисап тотып, эштәмә декларация тапшыра иде. Автоматлаштырылган, гадиләштерелгән системаны кулланган очракта монда салым органнары салым түләүчегә салымнарны үзләре исәпләп җиткерә. Салымнарны түләү вакытына да тукталсагыз иде. Һәр кварталга бер тапкыр аванс рәвешендә салым түләп, ел беткәннән соң декларация тапшыралар иде бер тапкыр. Автоматлаштырылган, гадиләштерелгән системаны кулланган салым түләүчеләр монда салым исәпләүдән азат ителеп, алар бары тик салым органнарыннан килгән хәбәр нигезендә генә салым түлиләр. Бу очракта салымны исәпләү ай саен башкарыла һәм салымны салым органнары үзләре исәпли. Салымны исәпләгәндә салым түләүче банкта ачкан исәп-хисап счетыннан банк хәбәр җиткерә. Һәм әгәр дә инде ул контроль кассы техникасы куллана икән, әлеге хәбәрне салым инспекциясе шулай ук алып, әлеге базадан шушы салымны салым органнары үзләре исәпләп җиткереп, салым түләүчегә ай саен җиткерәләр. Салым түләүче ай беткәннән соң 25 числода салым органнары җибәргән салымны түлисе генә була. Салымнарны вакытында түләмәүчеләргә нинди җәза каралган? Әгәр инде салым түләүче салымны билгеләнгән вакытта түләмәй икән, бу очракта салым кодексы нигезендә пеня исәпләү каралган. Пеняны исәпләгәндә Россия Федерациясе Үзәк банкының рефинансирование ставкасының 300-дән 1 күләмендә пеня һәр көн саен исәпләнелә. Бу инде салымга эстәмә чыгым буларак салым түләүчедән бюджетка алына. Пенсия яшенә кадәрге кешеләр нинди ташламалардан файдалана? Безнең физик затлар милек салымнарын, милкәт салымнарын түләгәндә аерым бер категориялар алар салымнан азат ителә. Бу инде күпчелек очракта безнең пенсионерлар милек салымнарын түләгәндә алар ташламага ия. Һәм әлеге пенсия яшендәге кешеләргә хәбәрне безнең пенсия фонды җиткерә салым органнарына, кем пенсионер булып теркәлде, һәм инде пенсияла башлады, шул кеше азат ителә. Һәм безнең менә пенсия законнарына үзгәреш кертелгәннән соң пенсия алдындагы яшьтәге кешеләргә дә әлеге ташламалар бирү каралган. Бу инде безнең хатын-кызлар 55 яшь тулганнан соң, иратлар 60 яшь тулганнан соң инде менә без әйтәбез пенсия алды яшенә алар теркәлә башлый. Ләкин әлеге хәбәрне салым органнары электрон рәвештә пенсия фондыннан алалар, һәм инде пенсия фонды нинди яшьтән башлап пенсия алдындагы яшьтәге граждан итеп безгә хәбәрне җиткерә. Шул алган хәбәр нигезендә без әлеге пенсия алмаган очракта да бу гражданнарны салымнан азат итәбез. Шәхси кабинетлар ачу, алардан файдалану тәртибе ничегрәк? Бүген без контактсыз методта эшләү турында күп аңлатабыз, һәм инде салым түләүчеләр чынлап та бу әлеге метод буенча бик актив эшлиләр, һәм безгә бүгенге көндә килеп кәгазьдә тапшыручы исәп-хисапларны бирүчеләр бик аз. Чөнки электрон рәвештә бик җайлы, уңайлы, һәм бу өлкәдә федераль салым хезмәте бик күп кенә эшләр башкара. Салым түләүчеләргә җайлы булсын. Шуларның иң уңайлыларының берсе физик затларның, юридик затларның һәм индивидуаль эшмәкәрләрнең шәхси кабинетлары. Бу федераль салым хезмәте сайтында
Аның адресы www.nalog.gov.ru адресы буенча әлеге сайтта шәхси кабинетларны ачу мөмкинлеге бар. Визитларга шәхси кабинет ачу өчен логин, пароль алырга кирәк салым органнарыннан. Бу теләсә кайсы салым органына барып алу мөмкинлеге бар. Һәм инде икенче юл ансы ЕСИЯ аша кирергә була. Единая система идентификация, аутентификация дип әйтәбез инде аббревиатурасы. Шуның буенча керү мөмкинлеге бар. Физик индивидуаль эшмәкәрләр белән юридик затларга шәхси кабинет ачу өчен электрон цифрлы имза кирәк. Бу инде электрон цифровая подпись дип әйтәбез. Әлеге имзаны алырга була шулай теләсә кайсы салым инспекциясендә. Шул имзаны алганнан соң әлеге сайт аша юридик затмы яисә индивидуаль эшмәкәрме шәхси кабинет аша ала. Һәм әлеге шәхси кабинет аша бик җайлы үзенең салым өлкәсенә булган мөнәсәбәтләрне күрү мөмкинлеге бар. Мөнир Әмирович, әңгәмәгез өчен рәхмәт. Сез 5-нче район ара салым инспекциясенең бүлек җитәкчесе Мөнир Шәйдуллин белән әңгәмә карадыгыз.